Hayırlı gün muhterem тамашачылар. Баршаңызны да атнаның иң матур көне җомга белән котлап, эфирда сезнең белән бүген дә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Глобальләшү дигән саташулы тормыштан соң тагын да бары тик үз илебездә генә утырырга күндереп килүче бер заманда ничек итеп кыйбланы югалтмаска. Иртәдән кичкә кадәр террорлаштыру шартларында яшәп тә кешелек сыйфатларыбызны, какшамас рухи кыйммәтләрне ничек сакларга? Заманасына күрә уразасы итеп яшәү дөрес булырмы? Әлеге һәм башка сорауларга Cevapı табу өчен без бүген студияга Татарстанның халык язучысы Марсель Галиевны чакырдык. Марсель Фәтхелбаян улы Галиев 1946 елның 8 октябрь көнендә Азнакай районы Балтач авылында туган. Үз районындагы татар урта мәктәбен тәмамлаганнан соң берникадәр вакыт төзү-монтаж идарәсендә эшли. 1965-1968 елларда армиядә хезмәт итә. Анда кече авиабелгечләр хәзерли торган хәрби мәктәпне тәмамлый. 1969 елда Казан дәүләт университетының журналистика бүлегенә укырга керә. 1974 елдан 1983 елга кадәр Татарстан язучылар берләшмәсендә әдәбиятны пропагандалау бюросында әдәби хезмәткәр һәм Казан утлары журналы редакциясендә проза бүлеге редактор булып эшли. Марсель Галиев шигърият һәм проза жанрында иҗат итә. Матбугатта аның әсәрләре 70 еллар башында күренә башлый. 1979 елда Еллар чалымы исеме белән мөстәкыйль шигырьләр җыентыгы, 1980 елда 2 повестен эченә алган Ул чакта исемле проза китабы дөнья күрә. Аның әсәрләре кагыйдә буларак интеллектуаль укучыны күздә тотып языла һәм ассоциатив чагыштыруларга, яңача көтелмәгән образлы тәгъбирләргә бай булуы белән аерылып тора. Марсель Галиев Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе. Хәерле көн, Марсель абый. Шәмсез. Гомер тауына югарырак менгән сайын тормышка, дөньяга мөнәсәбәт үзгәрәме? Әллә теге кем әйтмешли, кеше үзгәргән дисә ышанмагыз, тау күчкән дисә ышаныгыз дигән сүз дөрес булып чыгамы? Дөнья үзе дә үзгәрә бара бит. Шуңа күрә без дә дөньядан калышмыйбыз инде, үзгәрәбез. Үзгәртәме? Ул гомумән җир шары, галәм үзе гел үзгәрештә бит, ул бер орында тормый. Бик зур тизлек белән без ишеп барабыз бит. Галактика безнең ишеп бара каядыр. Без гел гомер буе үзгәрештә менә диге. Шуңа күрә нигә табигать үзгәрде, фәлән дип әйтәбез. Ул бит яңа сфераларга барып керә. Җир шары үзе дә. Шуңа күрә без үзгәрмәй хәлем юк бит. Үзгәрмәй хәлем юк, берничә күнегергә туры килә. Менә без 2 елга якын пандемия шартларында яшибез. Аны күп кешеләр инде инфодемия дип әйтәләр, пандемия түгел, информацион менә шундый бер кысалар эчендә яшибез. Тегесе ярамый, монсы ярамый, монда үлем куркынычы яный, тегендә фәлән кадәр кеше үлгән, монда шартлаган, менә шундый шартларда яшибез. Менә бу шартларда ничек итеп үзебезнең үзенчәлегебезне, телебезне дип әйтәбез инде, саклап калырга, рухи кыйммәтләрне саклап калырга. Әлбәттә сезнең белән килешәм. Без галактикада хәрәкәт итәбез, анда үзгәрәбез, ләкин менә шу үзгәреш чорында бөтенләй юк теге кулларны күтәреп менә нәрсә була шул була дип утырмастан нишләргә кирәк безгә? Һәр кешенең үзенең бит эш сферасы бар үзендә. Барып эшли торган җире бар. Яисә читтән торып, менә мин җәмәгать күбрәк хәзер телевизор экраныннан интернет аша укыта инде студентларны. Һәр кеше үзенең эш сферасында эшли инде, барыбер. Гел өйдә кул кушырып яткан кеше юктыр дип уйлыйм мин. Мин үземдә менә нәшриятка барам инде, мин китап нәшриятына, журналларга керәм, язучылар союзына барам. Билектә минем шушы даирә. Хәзер дә шул үзгәреш әллә ни сизмим кебек, ләкин bütün dünyanı bu kadar barınçak kibirip barınçak diye atayım bu yerine. Ağızlık. Bütün yer şarın balay yok iterler deyip başıma gelmeyeni elbette. Ben biraz şeklenip de koyayım. Bütün yer şarına virüs şöyle tez taralım mıken? Bulamıken o hal. Anı mançı bulgan halde bu. Ona indir yasalmalı hem
ішкі бір мәкірлер де ятадыр деп ойлаймын енді өзімше. Шуңа көре берішмеске керек енді. Бәлкім менә бұл шыннан да біз артық мауғабыздыр. Біз бит мауға таран ғайетіміз бар. Социаль шетерлер білен мауғабыз. Менә бұл ши білен мауға башладық қазір. Қол еу шие кетті. Әлбәтте, шиста бұлға керек. Татарда шисталық ғымыр-ғымырға болды. Биш мақыт намазы қоғар кішіде. Мәселен, бұлға тейіштірейінді. Ләкин менә бұл телевизорны ашсаң, әр нәрседе тегінде шартлау болған, мұнда үлім болған. Бұл терроризмні хатırlatмаймы сізге? Терроризм шартларында ешеуіне, дұрысыраға. Менә Америкада мәктәпкә кіріп отып шыққан екен балаларына деген хәбәр бір вақыт таралды. Бірнеше ел енді. Шоны отна бойы сөйледілер. Көрсетіп, кім от... Сіңдірлер. Мен айтам, бұл бізде де башынан шап қойды былай болғаш. Деп шеккеніп қойған емін. Хәм шолай келді де міне, көресіз. Шоны шул қадар етіп, тәмлейтіп көрсетелер. Тәфсилләп. Кіші өзінен өзі еш кіші қызығырға мүмкін. Мен де шылай интимәлі деп. Мына шындай артық мауғу әлбәтте бар. Телевизорда, башқа да болмасын, газетталарда, журналарда. Мына бұл фажиға білән артық мауғу. Моторлық, яқшылық ішлеген кішілер турында язу бітті бітіне. Көрсету бітті аларны. Хәтті мен қарайым, әйтік самолетны түшірді бітер біздің татар жігіті. Көп мүкшіні исен қалдырдайым. Геройлық бітін. Сізді әкераның татар екенін әйтмейдер. Шуңа көре бұл миллетіне әйтуден қорқырға ярамай бір қашанда. Әшәкілік қалған кішінің миллеті әйтілі шында оқ башта. Әне шындай қал. Мен армияда шақты хәтірдейм, қазармада кімніңдір ақшасы қалды. Кім ұрлаған? Анда түрлі миллет кішісі бейді. Біз татарлар да көбейік. Анда 120 кішіден 30-40 татар болғандыр. Татар болмаса ғана ярар едіп, езіліп сүйештік біз. Шынки татар болса, татар инделер ұрлаған. Рус кішісі болса, плохой парень, просто не солдат солай ялышқан, бүтін миллетке қағылады, татар ішлесе зиян. Мына шуны әр вақыт естеп тұра керек. Батырлық ішлегенде де көрсетірек керек шуның үшін. Татарының. Миллетіне ешерге ярамай бір қашанда. Мен мына мағыздың янда ішлеген бітеді біздің Бұрхан Шахиди. Боғда туған кішін деймі? Шында ішлеген, ол өзін татар демеген бейт бір қашанда. Ол өзін ұйғыр деп жүрген. Хәм ұйғыр Қытай сөзлігі ішлеген. Татарға бірнеше ішлемеші кеткен бет кіші. Мен мұны бірде шамы үдірсін еткен. Не үшін татар демеген? Ана Рудольф Нуриев мен татар, шатырған татар деп өзін атаған бет. Бір кімде аңа сөй айтмаған бет сен татар деп. Кересінше көтергенлергіне. Хәм мен Парижда болғанда қарайым Бальзак, Мапассан, башқа кішілерінің есімінен еткенде Рудольф Нуриевны да айта кет. Париж, Рудольф Нуриевлы Париж дей. Мына шолай айтып, миллетіңне әйтуден қорқырға ярамай бір қашанда. Mesela belki bu kosmopolitizm bitede bitinden, millet de yok, din de yok, ahlak da yok, buna gel bir türlüğüne kişi hukuklar degen bir var, koya barsan şunda rahat, koya barsan şunda eşesen şunda senin vatanın degen bir, ne bugün kultlaştırıyor da bitebizin biz anı taratu, şu gün çıkış kıymetler de bitebiz. Buna bizge de YouTube kare başlar şekilde şu siz şunu tıyasız mı? Aile institutu mesela şu eli koşangana гражданский брак деген бір сүгіні сөзі шекілі яңғыраса, ол бүгін норма енді бүгін. Шунан шетелдегі шекілі 40-тағына илену яки анда 40-ныз ашқына киеуге шығу, ол нормаға иленіп бара шекілі, өзің үшін яшарға киек деген бір. Міне шул ат азғыны тайға дейлерім әлі? Бізге бігеректе, қасында ол біздің миллет, дүнияуи миллет ені, ол бүтін дүнияға таралған. Шуңа көре ол іліктен Қазақта қазақ болып берген ол, Өзбекте өзбек болып, оны айырмағанларда ол тілін білген енді бүтін халқының да.
Менә ул катнаш никахлар аннары. Катнаш никахлар милләтне бетерүнең беренче юлы шуннан тора. Аны бүтән милләт кешеләр дә әйткән күптән. Катнаш никах бездә 50%-ка якын хәзер. Менә бу татарның теленә һөҗүм һәм ата-аналарның юк без укытмыйбыз диюе шуннан килә бит ул. Без гаилә катнаш никах. Анда русча сөйләшәләр күптән. Шуннан тирәннән килә бит. Дисә еллар буена ул әзерләнгән улай бер. Ә без кинәт кенә аны калкып чыкты дип уйлыйбыз. Юк. Татарның батырның үлеме марҗадан дигән сүз ул тик торган әйтелгән сүз түгелдер инде ул, әйме? Шул сыйыклау дигән сүз, милләтне сыйыклау. Минем бер җөмләдә бар. Татар җегете рус кызына өйләнәм дип кияүгә чыга дигән. Чөнки татар өйләнә, хатынын буйсындырып талмый, балалар иван булып туа, башка булып туа дигәндә. Ул бит ата кеше. Атаның сүзе булырга тиеш бит. Менә шуңа күрә өйләнмәй, кияүгә чыга. Татар җегете. Бу мискинлек дип атыйм мин. Гаилә институтын саклап калу өчен нишләргә кирәк? Катнаш никах аңлашылды. Менә бер көнлегенә бер галимәнең чит илдә яшәүче, моннан киткән галимәнең сүзен тыңлап утырдым мин нәрсә икәнлеген. Анда да 40 яшьтә генә өйләнү яки анда кияүгә чыгу норма ди. Һәм алар оныклары булганчы 80 яшенә җитәләр һәм алар оныкларны тәрбияләргә яки оныкларга үзенең җылысын биргән сыңарган булалар ди. Шуңа күрә алар оныклар белән бик маташмыйлар, күбрәк әнә шул картлар йортына китеп үзләренең соңгы көннәрен яшәүне үзәттеләр ди. Алар да икенчерәк инде ул безгә әле бу кадәр кирмәгән дөресен әйткәндә. Аннары алай узак яшәмәйләр бездә кешеләр. Дөресен әйткәндә. Бирәк тә хәзер име? Аннары аларда картлар йортын күрдем мин, ул бөтенләй икенче бит. Безнең төшенчәдә ул башка. Бездә картлар йортына теге кирәге калмаган кеше дигән кебек илтә. Тегендә ул өйдә ялгыз утырасы килми. Ул менә дигән шартларда. Клуб по интересам, им русча әйтсәк. Менә дигән шартларда кешеләр белән аралашып яши, аның балалары килеп тора атна сайын тегендә. Нитеп күчтәнәчләрен алып әйтеп, ул ялгыз калмаска дип бара. Санаторийда шикелле яши бара. Шундый андыга һәркем риза булыр инде дөресен әйткәндә, өйдә тәрәзәдән карап утырганчы. Артыклыгын сизеп үзенең кешелеге, әйме? Тегендә ул аралашып үзенең яшьтәшләрен табан итә. Шулай бит инде. Бер караганда ул башка, безгә андый йортлар кирәк дөресен әйткәндә. Аннан үрнәк алсак та ярый бунсыннан, әйме? Монсыннан ярый үрнәк алырга. Аннары семьяны бездә ул саклана дип уйлыйм мин. Семьяны җимерү ана ул ират белән ират тору, хатын-кыз белән хатын-кыз тору, аларны культ итеп куялар хәзер шикелле ул. Хокуклар дигән була. Семьяны бетерүнең тагы бер юлы инде ул менә шул. Бездә инде ул әкренләп шулай керә башлады. Ләкин әле ул кадәр куркыныч дип саныйм мин бу мәсьәләдә. Семья безнең менә бу мөселман дине үзенең көчендә булганда сакланыр дип уйлыйм мин. Тегеләрнең башкара, алар белән чагышмыйк инде без. Менә сезнең милләт бетүнең үзенә күрә бер формулагыз бар, әйме? Ну, әлбәттә сез аны үзегез генә Америка ашкан сүз түгел дип инде. Тел бетү, ләкин моң бетү дигән нишкә ми моң бетү һәм хәтер бетү дигән ялгышмасам. Иң соңыннан моң кала инде. Анда хәтерләйм мин башта тәртибе икенчетерлеме? Башта тел бетә, аннары хәтер кала, аннары хәтер бетә, аннары моңда бетәме? Моң кала, аннары моңда битәргә мөмкин инде. Ләкин моң дигәнне менә Кытай, Монголия территорияләрендә яшәүчеләр, нидә Кореяда безнең ни бит моңаларда. Пентатоника. Ул бездән кергән дип уйлыйм мин. Югары катлаудан күчә бит инде ул моң теге халыктан түгел, кырдаш яшәгән түгел. Югары катлау сарайлардан теге затлы мәҗлесләр үткәреп, шуннан китә бит инде моң. Модага әйләнә. Моң Кытайга бездән кергән, мин
bir özünün isbatlauı da var. Konfutsiy bir vaqt söyleşip otura ülkenler bile Rusça aytayından da bu kitapta. Роскошные мелодии северных стран. Север анда Алардан караганда Dünya da bizim Türkiye'ler yaşıyor, Türkiye halkı. Şu demek kızıkkanlar var bu nege. Şu vakitlarda kire başlagan indi. 2500 yıllarlık. Mana bizim koyan dip kilem dip mitemiz. Biz buna yaşayız. Hazır İdil boyunda bitneymi. Eliptiginde yaşayamız bitne. Xitay şiginde anda Altay Sayan tübeklerinde. Şundan moğna alıp kelgenmiz bitneymi. Azerbaycanlar başka Türkiye halklarının moğu ikinci bit. Xitayga kolmagan alarның moğu. Bizniki kolgan. Yarağayga barmagan da kadar indi. Bizniki kolgan demek. Moğ ol uzun ömürlü. Türk'nün de başka şey bit moğu. Azerbaycan'nınki da tege Uzbek'niki de başka bit. Olarga Türkiye halklar sanalsalar da mı? Olarga nindidir motiflar kirgen Farsı, Arap motiflar. Bizning o'zimizniki bo'lgan. Mana shu Xitoy şeyinde. Şulay dip uşanık, anın ömrü uzun bolsun idi. Marcel abay tapşırığımız ağzağına yakınlaşa. Hem biz Marcel Proust adaşığı sıralarına köşebiz. Sizin tip sıfatınız özünüzün? Adilliginde. İratlarda siz neyli yukarı sıfatlarını beğenirsiniz, yukarı beğenirsiniz? Dostlukka doğruluk İrat'ta en tip sıfat tip sanayım. Yaratkan şagılığız bütün kişi bilmeyi tıkandır. Fotoğraf çırgıya türlü peyzajlar. Sizin için en zor bəxit nerse o? Bəxitni men alay bölüp qaraya almayım. Men көптен aytılgan sözüm de var. Men bəxitli deb qışqırып aytma, bəxitsizlikni uyatuvum bardı. Şuna göre Tanışlık mı yarata bəxit mi? Bəxitni bülgələrə də yaramay, bu yaşav dünyada, mana selamet yaşavdan da zor bəxit yox. Qalğanı barsa da tabılar. Bu atan aybirləri mi? Tırmışda en sevmegen nerseniz? Yalğan. Tarixte yaratmayan şahslarınız var mı? Olarını körüp bilmem bitini men tege. Koңулыңыз kabul etmegen demey teginde. Көңіл kabul etmegenler şol Иван Грозныйдыр енді біздің. Үзекке өткен, mi? Tağın indi sıfatка ие болар едіңіз? Ömür boyu jırçılara kızıktım. Jırlay bilmedim özüm. Men şuna göre jırlarda yazarga tutundum men tege üçlükten. Men bar bundan ketmem bu neden dep. Bu ülkeden değil mi? Ülkeden. Amin şulay bolsun, Alba tabada sizden şunday qaytуу şekilli bugundan bugunga köşüp bara turgan tiren işterikli jırlarınız bilen siyindirge yazsan, bereketli ömür nasip etsin. Rahmet. Zamanını bir öydep saylap almay, anda fakat yaşaylar hem ülelerine. Üzünden soň bары tek yaxşı ameller hem isterliklerine kaldırılık etip işerge nasip bulsun degan tilekte bugünge sizin bilen sağ bulaşam. İsenlikte görüşük.